Сәлем, дуслар! Сәлем, дуслар, ниһаять безгә кыш килде. Кыш ул рәхәтләнеп карда тәгәрәү, чана шул һәм матур кар малайлар ясау вакыты. Мин кар малайны пластилиннан ясадым. Дуслар, әйдәгез аны бүген бергәләп ясыйбыз. Бу кул эшләнмәсен ясар өчен безгә пластилин, стека һәм пластик такта кирәк булачак. Иң элек ак пластилинны алабыз һәм аны берничә өлешкә бүлеп куябыз. Зуррак өлешне алып, аннан баш тәгәрәтә башлыйбыз. Ул түгәрәк формасында булачак. Ахырдан түгәрәкне басып, менә шундый яссы формага китерәбез. Пластилиннан тагын бер кисәкне өзеп алабыз һәм аны овал дөресрәге тамчы формасына китерәбез. Ике өлешне бер-берсенә беркетәбез. Кар малайга башлык әвәлибез. Без шәмәхәт өстәге пластилинны сайладык. Сез күңелегезгә ошаган теләсә нинди төсне сайлый аласыз. Башлык безнең очы бераз гына кырыйга китеп торган өчпочмак формасын хәтерләтә. Аны да кар малайга беркетеп киертеп куябыз. Пластилиннан нечкә генә буйчык тәгәрәтәбез һәм аны башлыкка беркетеп куябыз. Кызгылт сары төстәге пластилиннан кар малайга борын әвәлибез. Ул кишер формасында. Борын зуррак булса, бердә борчылмыйбыз, аны бераз кечерәйтеп куярга мөмкин. Стека ярдәмендә кар малайга елмаеп торган авыз ясыйбыз. Шулай ук стека ярдәмендә кашларны да билгеләп куябыз. Пластилинның кечерәк өлешләреннән кар малайыбызга куллар ясыйбыз. Икенче кулны да шулай ук беркетеп куябыз. Дуслар, сезнең бармакларыгыз арып киткәндер. Әйдәгез әле бераз ял итеп, биеп алыйк. Салаватикларның кар кызы җыры сезгә ярдәм итәр. Шул сараны яктысында җем-җем итә чыршыкай. Яшелдән күлмәк килгән, урманнан безгә килгән. Токон ул ак сәдәфләр, кадаган кар чәчәкләр. Җәен җыр чалкышын уҗан чыршыкай, чыршыкай. Чыршы янына чакыра кар кызы аксый лукай. Чыршы янына
Дуслар, музыкаль зарядка сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Ә без дәвам итәбез. Кар малайга салкын булмасын өчен аңа шарф әвәләргә керешәбез. Моның өчен без шәмәхә һәм яшел төсләрне кулланабыз. Аларның икесеннән дә буйчыклар әвәлибез. Хәзер ике буйчыкны бер-берсенә бөтерә башлыйбыз. Менә шундый матур ике төсле шарф барлыкка килде. Хәзер инде аны кар малайның муенына урап куярга гына кирәк. Кар малай сезне күреп, чыршыдан матур итеп елмаеп торсын өчен аңа кара пластилиннан күзләр дә ясап куябыз. Кызгылт сары төстәге пластилинны алып, кечкенә генә түгәрәк төймәләр беркетеп куябыз. Яшел пластилиннан кар малайга матур башмаклар ясыйбыз. Дустым, менә шундый матур кар малай килеп чыкты. Син аңа бау тагып, хәтта чыршыга да элеп куя аласың.